дә югалтмыйча, артык авырайтмыйча да ничектер яшьләргә дә җитәрлек итеп җиткерү ул безнең өчен бик кызыклы проект булды. Һәм калса әле үзен күрсәтергә тиеш, чөнки ул бик уңышлы проект булды минемчә. Минем өчен шундый кызыклы экспириенс булды, шундый кызыклы тәҗрибә. Аннары мин берничә проектны секретта үттем булганда. Но фактически менә корреспондент булып эшләү, алып баручы булып эшләү, режиссер булып эшләү. Булар, мин онытканмын, әле Семен киносинтеп шунда мин ассистент режиссер булып эшләдем. Ул вообще кызыкчыр. Без анда хәтта кунып калайдык монда телевидениедә шул дәрәҗәдә менә ошый менә ул нинди эшне эшләсәң дә максималь рәвештә яратып эшлә дип әйтәләр бит инде. Син аны яратып, бөтен көчеңне биреп, менә ул шул дәрәҗәдә кызык иде аны эшләргә. Ул вакытта кавышкан парларны белмим, бер кеше дә әле давай поженимся булмагандыр ул вакытта. Беренче давай поженимся беренче алыклары шул бездә булгандыр. Без менә йотлыгып эшлидек шул эшләрдә. Син минеке, мин синеке. Аны Әдилә белән Нурбек алып баралар, аңа кадәр Фәнис абый җиһанчы алып барды. Без Сөмбел белән әйтәм бит, менә сәгать 5тә, 6нчы безнең әле съемкалар 7нче артта башлана иде. Бер көнне безнең монтаж соң бетте.